giydi, qamışdan kiyme urib, bala bulup gülge qo'nib, siler seni ko'rib, Ağıydın boyunda jayov yürüsüm keler. Siyemiken, simimiken şunu bilesim keler. Siyemiken, simimiken şunu bilesim keler. Aklı külmek jini tar, jiruşumda hatı var. Hatın alıp buldu aşkın, siyemi digen sözü var. Ağıydın kuberi, şu yelemelle şıltırı. Kaş astında iki kuzinci kibik yıltırı. Kaş astında iki kuzinci kibik yıltırı. Tanıştırgız elbiziniz bilen. Венера Низамова. Leysen. Leysen. Мен Мәскәүдән килгән. Минем исемем Камилә. Мин татар кызы. Миңа 20 яшь. Камилә, Казанда еш буласыңмы кунакта? Әйе. Сиңа менә шушы татар стиле милли кием ошыймы? Киеп биререңме? Әйе. Сезне байрам белән котлыймы? Без Мәскәүдән килдек, бик шат, бик ямьле сезнең урамнарыгыз, бик ямьле. Казан булды, бик шат, бик ямьле киемнәр киенеп китәбез. Әле шул киемдән йөрибез. Сез Мәскәүдә торып та татар телен онытмагансыз, шулаймы? Да, тырышабыз, сөйләшәбез. Исәнмесез? Әссәламу алейкум. Ва алейкум салам. Пишән базарында шуның хәтле матур, колоритлы хәзрәтләрне дә очратырга була. Гаиләгез белән килдегезме Пишән базарына? Булай гына йөрисезме, хәзрәт? Гаиләне калдырып бирим, гаиләнең анда бер ни катнашы юк. Намазга сынга калмыйсызмы? Юк, намазны укырып кайчанда соң түгел. Ничек ошыймы бүген? Пишән базары һәр көнне шулай булсын идеме? Һәр көнне шулай булса бигәбәт булыр иде. Бәйрәмнәр шулай булып торсын иде. Һәрберебез шулай шат булсын иде. Еллар тыныч булсын иде. Менә Пишән базарында Шиһабетдин әфәнде Мәрҗани да очрады. Хәерле көн, әссәламу алейкум. Алейкум ассалам. Бүгенге кайфләрегез ничек? Без бит башка заман кешеләр. Хәзерге заман, сезнең заманның кайберләре безнең таныш та түгел. Әллә ничек? Шуңа күрә уңайсызрак дип әйтим. Бераз югалып калдыгызмы әллә? Сәйерин Өфөдән килгән мөфти тикшерә килдем менә. Тәкъсир. Нәрсә тикшереп Минем йөрисез? Казанга килүемне белдеңме? Белдем, тәкъсир ишеттем. Казанның бөтен муллалары минем белән күрешер өчен каршы алырга килде. Син чакыру җибәргәч тә килмәдең. Ни сәбәп? Вакытым булмады, тәкъсир. Университетка барырга вакытың булган бит. Әйе, мин анда булдым. Син анда һәр көнне бара дип сөйлиләр, дөресме бу? Үземә кирәкле бер генә җыелышында калдырмаска тырышам. Мәхәллә өчен кем алып бара? Соң үзем алып барам. Менә безнең ике хәзрәтебез шулай бер-берсе белән очрашып, мәгъләмә кырып калдылар. Ә без Пишән базары буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Исәнмесез? Исәнмесез? Кайдан килдегез? Biz Kazan'dan, bizning бакчадан алмалар. Алмаларны үзегез җыеп килдегезме? Үзебез җыеп килдек. Ә кем белән килдегез? Минем әтием ул шәй сата. Сезнең әтиегез инде, әйме? Әйе. Шәйне кайдан үзегез ясадыгызмы? Шәй чүпрәле якларыннан. Шулаймы Чүпрәле ни? якларында шәй үстерәбез. Син дә әтием шәйне сатып бетер инде. Күп калды бит инде. Ярар, калса үзебез эчербез, кызым, кайгырма. Гәҗит сатам! Пишән базарына йөргәндә шуның хәтле матур сәүдәгәр кызларын күрдем. Кызлар, сәлам. Сәлам. Шуның хәтле матур киемнәр киеп, Казан урамы буенча йөрисез, егетләр урлап китәр дип курыкмыйсызмы? Юк, курыкмыйбыз. Ничек ошыймы? Таныштырыгыз әле үзегез белән. Мин Гөлсу булам. Мин Динара. Tanışabızmı? Sizinle bilen tanışsak yarayma. Benim ismim Şamil. Benim isim İskender. Bunlar işsiz. Hey, koş. İleriden. Менә әти сәүдәгә киткән иде әле. Без дус кызым белән Пишән базарында йөрибез.
Нәрсәдә булса алдыгызмы? Сезгә карадыгызмы? Әйе, матур татар алкалары алдык. Калфак алдык яңа. Әйе. Субханалла, бу калфакны Пишән базарынан алдыгызмы? Әйе. Ярар кызлар, рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Пишән базарында йөргәндә бик матур парга юлыктым. Таныштырыгыз әле үзегез белән. Исемегез ничек? Минем исемем Килия. Минем исемем Альфред. Шулаймы, сез Казаннанмы? Юк, без үзебез башка районнардан. Кайсы районнан? Минәтләр районыннан, Альфред Башкортстаннан. Сез программа тотып торасыз, сез Пишән базарыннансың, бәлки театрга барга исәбегез бардыр. Әлбәттә, Альфред мине кич белән театрга чакырды. Кичен театр карарга барабыз, диме? Безнең Сәйдә без монда килмәсен ди. Сәйдә, ничек хәлләрең? Фагыйлә апа, исәнмесез? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Сәйдә, ничек кәефләр, нинди планнар белән яшисең бүгенге көндә? Кәефләр яхшы, Аллага шөкер. Пишән базарына килдек әле, әнием белән бергә менә карыйбыз, йөрибез. Бик матур, үзенчәлекле. Әле нәрсәдә булса сатып алдыңмы соң? Юк, без әле генә килдек. Бүгенге көндә миңа 19 яшь. Мин Казан Федераль университетының көнчыгыш бүлегендә укыйм. Һәм шулай параллель рәвештә мин Ахадиев исемендәге музыка коллеҗында да белем алам. Һәм беренче курсны тамамладым, икенчегә күчтем. Сәйдә, белүемчә, синең иртәгә концертың була. Син үзеңнең концертыңа чакыра аласың. Ул кайда булачак? Нинди программа булачак анда? Татар халык җырларымы кайда була? Әйе, әлбәттә. Кадерле дуслар, мин сезне чын күңелдән концертыма чакырып калам. 30 август көнне Тайт Культ Фест рамкаларда минем чыгыш булачак сәгать кичке 9-да. Безнең булай төре тавыш, төре төркем белән һәм инде без альтернатив музыка уйнаячакбыз. Һәм заманча халык җырларын менә шул заманча стильгә үзгәртеп, менә шундый җырлар җырлаячакбыз ала берсә. Чулпыларны кем бүләк итте сиңа? Бу Беләсезме, бу Луиза Скипинның изделиясе. Ул миңа бүләк итте. Менә мин Луиза апада күлмәкләремне дә тектерәм. Менә аның әнисе миңа шундый матур чулпылар бүләк итте. Менә бүген беренче тапкыр мин аларны киеп чыктым махсус шул Пишән базарына. Син тормышта да шулай матур иттереп, озын күлмәкләр белән, толымнар белән йөрисеңме, Сәйдә? Йөрергә тырышам, әлбәттә. Сәйдә, әйт әле, менә 16 яше тулган татар кызларына, татар кызлары нинди булырга тиеш һәм алар нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Иң беренче инде татар кызлары тәрбияле булырга тиеш, динле дә булырга тиеш, шундый игелекле, михрибанлы булырга тиеш, чөнки алар киләчәк әни кешеләре. Һәм әни буларак алар безнең мирасыбызны, безнең милләтебезне үзенең балаларына җиткерергә тиеш. Пишән базарында йөргәндә татар китаплары, гомумән Татарстан турында язылган китаплар сатуда күрдем. Һәм менә китаплар янында безнең танылган журналистыбыз Эдуард Хайруллин. Эдуард әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез? Сез татарча өйрәнү курсларына йөрдегез, татар телен өйрәнә алдыгызмы? Татарча өйрәндем, китап яздым. Келегез, рәхим итегез, бик матур. Әйдәгез, күрсәтегез әле китабыгызны. Бу безнең Татарстан Элек һәм хәзер. Элек һәм хәзер. Урысчада әйтәләсез хәзер. О чем книга? Книга с левой стороны. Что было 100 лет назад, с правой что стало сейчас. Контраст, документы, фотографии, реклама, статьи газетные. И что сейчас? Красота вокруг. И озеро Кабан. Эдуард, вы же еще ведете свой YouTube-канал. Как вас найти? Канал «Новая Тартария». Он, конечно, не так популярен, как ваш, но мы стремимся за лучшими. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән. Сау булыгыз. Пишән базарында кунаклар бик күп, һәм шулар арасында Казакъстанның Россия Федерациясендә вәкаләтле вәкилен дә очраттым һәм Татарстан турында фикерләрен белештем. Исәнмесез, сәламәтсезме, хөрмәтле татар агайындар, бауырлар, карындастар. Өте куанычлымыз Казан каласына келүү. Татарстанды 100 жылдык мейрам, торкалык мейрам тойы менен куттуктайбыз. Әр ай
Татарстан тұрғындарына тек қана бақыт және деймде қуаныш тілейміз. Сол. Қазақстанда татарлар көпмі һәм Қазақстан татарлар үшін Қазақстанда нәрсе ең мықты татарлар, бүкіл әлемдегі татарлар тек қана сол Қазақстанда тұрады. Солай. Қазақстан татарлары бір-бірсі білән алар мөнәсәбәттә торалар. Олар деймді керемет татарлар деймді, әсіресе деймді бизнес саласында да, мәдениет саласында да деймді. Бір талай татар азаматтар, татар халқының өкілдері бізде. Неше татар бар, сіз андай санын айта алмайсың? Оны айтуға қиын, себебі деймді, кейбір уақыттарда ойлайсың, ол қазақ десең деймді, оның апасы ма, әпкесі ме, әлде біреу тұқымында татар болып шыға келеді. Солай. Рахмет сізге. Қазақ білән татар алар бірге дос, бір туған дос деймді, бауырлас халықтар деймді. Рахмет сізге. Сау саламат болыңыздар. Рахмет. Пешен базары шаулы, гірлі. Күрәс мұхаммәді тыңлаушыларым, Пешен базарына келген татар милли киімнәрендә киінген қызларыбыз, егетләрібіз барсы да ортақ фотолар төшәләр. Қызлар, сәлем. Сәлем барыңызға да. Біз Шығырдан ауылынан қонаққа Пешен базарына келдік. Бізге бик ошады. Бик татар, мұсылман халқы, бик қату-мату үзләрінің киімнәрін киіп, бик мату көрініп, үзләрін күрсәтергә килгәннәр. Пешен базарында шушындай сый нигъмәтләр белән тулган истәләр дә күрдем. Эшпишмак белән кайнар чәй дә эчәргә була. Хөрмәтле тыңлаучыларым, әгәр дә сез Татарстанда түгел, Россиянең башка төбәкләрендә булсагыз, менә бу Казанда оештырылып килүче Пешен базарына килергә вакыт табыгыз. Сез монда үзегезнең татар милләтеннән булугызга тагын бер тапкыр инанырсыз һәм шундый матур итеп киенеп йөргән татар кешеләрен күреп үзегездә дә теләк уяныр. Шундый матур итеп татарча киенергә. Әссәламу алейкум. Сез шуны хәтле матур итеп киенгәнсез. Бу матур күлмәкләрне, милли киемнәрне кайдан алдыгыз? Үзегез текмәгәнсездер бит? Юк. Тектердем инде ательеда. Сез Пешен базары өчен махсус киендегез. Махсус. Үзегез белән таныштырыгыз әле. Кәрим апа. Милли киемнәр модасы кайтуга ничек карыйсыз? Бик уңай карыйм. Менә шуның өчен киенеп киләм инде ел сайын. Шуның өчен киенеп киләм. Милләтем киемен белсен үзенең, телен, динен киемен дә белсен. Рәхмәт сезгә бәйрәм белән. Сезгә дә рәхмәт. Пешен базары шаулы, гірлі. Кунаклар арасында дин әһелләре дә бар. Күрәм Рамил хәзрәт Юнысны. Әссәламу алейкум, Рамил хәзрәт. Шәһәрләрегез сезнең. Аллага шөкер, Рамил хәзрәт, менә сезнең белән булган әңгәмәләрне минем тыңлаучыларым бик яратып кабул итә. Һәм Рамил хәзрәт әйтәләр, Рамил хәзрәт белән бергә исем кушу йолалары, никах туйларын уздыру буенча да тапшырулар әзерләгез әле дип әйтәләр. Сез ризамы моңа? Әлбәттә, инде бергәләп Алла Тәгалә шул йолаларны үткәрәбез, торгызабыз Алла Тәгалә. Балага исем кушулар, никах хукукларны бергәләп башларга тырышалар дәсә. Рәхмәт сезгә, Рамил хәзрәт. Пешен базарында йөреп үзегезгә нинди кичерешләр алдыгыз? Халык яңа шундый бер сулыш алган. Карантиннан соң беренче мәртәбә чыкканнар сәүдәгә, бөтен кешеләр шат, сатучылары да, алучылары да. Шундый зур бәйрәм безнең халкыбызга, менә шундый бәйрәмнәр күптән җитмәде бит инде. Без бик шулай быеккан идек. Бүген һәр халык шатлана, мин дә алар белән аралашам, сөйләшәм. Барыбыз да шулай бер-беребезне күрешәбез, танышабыз. Яңа баштан туган кебек бүген. Шуңа күрә бәйрәм бик котлы булсын, мөбарәк булсын. Менә Пешен базарында шушындай ханымнарны очратырга була. Алар барсы да милли киемнән. Әссәламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Бәләкәй бала, сабый балалар белән дә килүчеләр бар, исәнмесез? Исәнмесез. Ничек Пешен базары сезгә бүген? Бик матур, быел искиткеч. Кызыгызның исеме ничек? Асылъяр. Асылъярга ошыймы Пешен базары? Асылъяр күзендә йомышы карап йөри әле. Рәхмәт сезгә. Сез шундый матур пар. Бәйрәм белән. Хөрмәтле тыңлаучыларым, минем каршыда мөселман блогеры Рәсүл әфәнде Тәвдирәков үзенең тормыш иптәше белән бәйрәм белән. Рәсүл әфәнде, сез дә Пешен базарына килдегезме? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayram bilan. Ва алейкум ассалам. Пешен базары кунаклары, татарыбызның милләтпәрвәрләре, күрәсезме, танылган журналист алып баручы Инсаф Абдулла. Бәйрәм белән барыгызда, хөрмәтле милләттәшләр.
Азатлык радиосы, Татар радиосының танылган алып баручысы Айнур Шакир һәм безнең татар блогеры Рәфис Атаказ. Хайырлы көн, бәйрәм белән барыгызга хөрмәтле милләттәшләр. Печән базары кунаклары Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов һәм Казаннан килгән кунаклар белән Печән базары белән танышалар. Мин сезнең белән саубуллашам. Барыгызга да исәнлек, күңел тынычлыгы теләп калам.